Мизгел жыр театрына йөрүче тагында артистларыбыз белән танышуыбызны дәвам итәбез. Әйдәгез әле үзегез белән якыннанрак таныштырып үтегез. Сез кем буласыз? Мин Карамиев Ранель Румилевич, 4 А сыйныф укучысы һәм 57-нче гимназияга йөрим. Минем исемем Азалия, мин укыйм 57-нче гимназиядә. Димәк, сез 57-нче гимназия укучылары. Шушы жыр театрына күптәннән йөрисезме инде? Әйе, без инде монда 4-нче ел йөрибез. Инде шушы 4 ел дәврендә яулаган җиңүләрегез дә байтак булгандыр, күптер шулай бит. Менә иң исегездә калган, шундый конкурста катнашкан вакытыгызны искә төшерсәк, иң күңелле вакытлар кайчан иде? Мәсәлән, сез әле күптән түгел генә гран-при яуладыгыз, йолдызлыкта шулай бит, аны атап үтәргә буладыр. Шушы созвездиедә нинди җыр башкардыгыз? Күңелле җырлар. Күңелле җырлар дип атала ул, әйме? Ничек уйлыйсыз, менә сезнең кебек яхшы башкарган җырчылар дип әйтик, төркемнәр тагын бар идеме әле йолдызлыкта? Әйе, йолдызлыкта бик күп җырлар иде. Ләкин сез гран-при яулагач, димәк, сез иң яхшылары булып чыгасыз инде, шулай бит? Яхшы. Менә сәхнәгә чыгар алдыннан каушау дигән әйбер хәзер юктыр инде сездә, шулай бит? Хәзер сез куркып тормыйсыз, димәк, чыгыш ясарга һәрвакытта да сез әзерсез. Яхшы. Менә җырлаудан кала тагын ниндирәк шөгыльләрегез бар соң? Мин йөзәргә бик яратам һәм шигырьләр сөйлим. Мин Рәсем төшерәсең син, димәк, әйме? Киләчәктә үзегезне сәхнә артистлары буларак күрәсезме соң? Әйе. Менә бүгенге көндә үзегез кайсы артистларның җырларын яратып тыңлыйсыз? Элвин Грей. Элвин Грей. Сиңа да Элвин Грей ошыймы? Яхшы. Димәк, киләчәктә без дә сезгә Элвин Грей шикелле популяр булырга һәм татар эстрадасында балкырга дигән теләктә калабыз.